Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алгатыба койбір темалар турында кыскача. Біркімді бір нәрседе ұнытылмый жолыда хатыр йөгіріші узды. Ауыл хуҗалыгы ярминкеләре дәвам итә. Фермерлар, умартачылар, аграрийлар һәм сатучылар нәрсәләр алып килә һәм продукцияны нинди бәядән тәкъдим итә. 2000-нән артык яңа контейнер каты коммуналь калдыкларны чыгару буенча төбәк операторы чолга өстәмә чүп савытлары тапшырды. Беренче чиратта софтан чыккан контейнерлар алыштырылачак. Яңа контейнерлар Шамил Усманов проспектында урнашкан 3Е һәм 3Б торак йортларында да барлыкка килде. Теманы хезмәттәшем дәвам итә. Видите, узкие, маленькие. Да, много что не вмещается. Мәсәлән, пиццадан яки башка ризыктан калган зур тартмалар, чүп салу торбалары еш кына алар аркасында тыгыла. Бу проблеманы хәл итәргә урамдагы контейнерлар ярдәм итә. Аларны йортны файдалануга тапшыра башлаганнан бирле урнаштырганнар. Вот у нас в мусорокамерах стоят тоже маленькие контейнеры. Когда уже утренние часы, дворник приходит, убирает мусор с контейнера, с мусорокамеры, большие мусора уже эти контейнеры сюда и подготавливают к отправке мусора. Яңа күп катлы йортларда чүп-чар күләме зур була. Пластик контейнерлар вакыт-вакыт ватыла. Аларны елга бер тапкыр яңартырга туры килә. Коммуналчылар яңа чүп савытларын сатып алырга өлгерми. Город собирает заявки в потребности в мусорных контейнерах. Мы направляем заявки, мы покупаем один контейнер, и нам безвозмездно выдается дополнительный контейнер. Идарәче компания вәкилләре калдыкларны урам контейнерларына ташласыннар өчен һәр җыелышта халык белән эш алып бара. С одной стороны, это хорошо, но с другой стороны, намного проще, когда уже вышел в подъезд и мусоропровод кинул, то есть не надо будет ждать, накапливать вот этот вот мусор и уже спускать куда-либо в другое место. Они удобны, в принципе-то ведь. Хожу, сразу туда кидаю, они увозят, мусора нет, вот чисто все. Так что я доволен. Каты коммуналь калдыкларны чыгару буенча төбәк операторы идарәче компанияга төрле күләмдәге чүпләрне җыю өчен 10 яңа контейнер тапшырган. Аларны 16 торак объектка урнаштырганнар. Региональный оператор он не может в полной мере обеспечить контейнерами, но это совершенно на добровольной основе со стороны регионального оператора мера и просто вспомогательная мера, чтобы где-то помочь, где-то заменить, где-то, возможно, контейнеры вышли из строя. Каты коммуналь калдыкларны чыгару буенча төбәк операторы идарәче компанияләргә һәм йортларда яшәүчеләргә мондый ярдәмне даими рәвештә күрсәтеп тора. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолда хатыр йөгереше узды. Аны махсус хәрби операциядә һәлак булган 201-нче хәрби базаның тау ротасы разведчикларына багышладылар. Чарада теләге булган һәркем катнаша алды. Дистанция шулай ук сайлау өчен 2 километр 300 метрга һәм 4600 метрга кадәр. Катнашучыларның кайберләре белән хезмәттәшем аралаша алды. СВОда катнашучы пират чолга Мурманск өлкәсенә килгән ул 201-нче хәрби базаның тау ротасы заведчигы була. Һәлак булган иптәшләре хөрмәтенә ул хәйрия йөгерешендә катнашырга карар кыла. Сугышчыларның берсендә дусларын югалтуы турында сөйләде. Бу 2022 елның 15 мартында була. Мы попали в засаду в поселке Пески Радьковские. Первую машину сразу подбили. Колонну остановили. И наша задача была разведка боем вести. Тогда умер Айпай в первой атаке. Принял огонь на себя. Хатыр йөгерешенә барлыгы 100-дән артык кеше килде. Бу хәрби хәрәкәтләр шул исәптән махсус хәрби операция ветераннары да, балалар да, өлкәннәр дә. Данное мероприятие посвящено нашим боевым товарищам, с кем мы служили в одном подразделении. Это Мусафиров Айтпай, Бельков Андрей и Каражанов Арсен, Царство им небесное. В честь них пришли почтить память и пробежаться. Я курсант воздушно-десантной подготовки, начинающий парашютист, и меня пригласили здесь пробежать эту дистанцию. Как известно, 201-й, получается, отряд, они погибли, и в честь их памяти о них, то, что они сделали для нашей страны, для нас, мы как бы, собственно, и бежим этот забег.
Ярыш җиңү паркында узды. Катнашучылар үзләренә дистанцияны үзләре сайладылар. Халык булган хәрбиләр истәлегенә йөгерүдән тыш башка сәбәпләр дә булган. Решил как тренировку сделать и принять участие в памятном забеге. А вообще я готовлюсь к сдаче норм ГТО. 28 числа у меня день рождения, исполняется 50 лет, и хочу в этот день сделать себе подарок, сдать норму ГТО. У каждого человека есть некая совесть, у меня она такова, что говорит о том, что надо и в память пробежаться о своих товарищей, с кем я воевал, кого сейчас рядом с нами нет, и за тех, кто сейчас воюет. Во-первых, это дань памяти, во-вторых, это спорт, как бы активное участие для молодежи, чтобы они видели, чтили. Хәтер йөгереше хәйрия чарасы булды. 50 мең сум акча җыелган. Ул хәрбиләргә гуманитар ярдәмгә юнәлдереләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре дәвам итә. Чалга, Актаныш, Мамадыш, Минзәлә, Менделеевск, Сорман, Тукай һәм башка районнардан фермерлар, умартачылар, аграрийлар, сатучылар килде. Алар нәрсәләр алып килгән, продукцияны нинди бәядән сатып алырга мөмкин? Хакларны безнең тикшерү төркеме мониторинглады. Илназ Мухиянов авыл хуҗалыгы ярминкәсенә бал алып килгән. Аның сүзләренә караганда, бу ел алар өчен уңышлы булган. Юкә чәчәк аткан вакытта ир умарталык белән бергә Киров өлкәсенә күчкән. Узган ел яңгырлар аркасында иң хуш исле бал юк иде диярлек. Юка баллары бу ел 1 литры 1500 сумнан, карабудайныкы 1 литры 800 сум һәм чәчәкнеке 1 литры 500 сумнан. 3 литрлысы инде 1500-га чыга инде. Бу ел баллар бик яхшы булды. Юка баллары, карабудай баллары, чәчәк баллары да уңышлар белән бик канәгать инде. Быел яшелчә уңышы да сөендерә диләр авыл хуҗалыгы ярминкәсендә катнашучылар. Әйтик, салкыннар һәм яңгырлар аркасында былтыр кәбестә һәм бәрәңге азрак булган. Татлы тамырны килограммы 30 сумнан сатканнар. Агымдагы сезонда аны 27 сумга сатып алырга мөмкин. Бәрәңге әйбәт, тыелдан караганда күбрәк инде. Тыел нәзәрәге бәрәңге, быел күбрәк инде. Быел алмалар бик уңды. Менә монсы Хани Крисп дигән алма, Америкадан килгән алмагаш, медовый хруст. Монардан да эреләре булды. Бик тәмле алма, менә алып килдек и алып та бетерделәр аны. Шулай ук Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары арасында сөт һәм ит продукциясенә ихтыяҗ зур. Фермерлар әйтүенчә, бәяләр узган ел дәрәҗәсендә калган. 2 туш тана белән алып килдем. Бәяләрем 590-нан тотына 800 сумга кадәр. Былтырда шундый бәяләр иде, быел да. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары мондый авыл хуҗалыгы ярминкәләренең кирәклеген билгеләп үтә. Аларның сүзләренә караганда, бирдә сайлау мөмкинлеге бар, бәяләр дә кулай. Без горчицалыга кергәнек. Нингә Сибиргә, җиргә таба алмадык. Итне алдык. Бәяләр нормально. Бәяләр дә бик ошый бигрәк күп килгәннәр, бүтән әйберләрне алып килгәннәр кызым. Алланың биргәненә шөкер, биргәненә шөкер. Рәхмәт барсына да. Күркә алды, күркә ите. Булай сайлап алырга товар күп, әйбәт. Бунда ярмаркалар кирәк, безгә кирәк. Шолда авыл хуҗалыгы ярминкәләре атна саен ачык. Алар шимбә көннәрендә шәһәрнең 3 мәйданчыгында эшли. Инде декабрьдә Яңа ел казы исеме тематик ярминкә старт алачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Теперь учителя, медработники и военные получают до 20% выгоды на новый Chery T4 в Апельсин по государственной программе. А для тех, кто с 2 малышами, семейный автомобиль с выгодой до 10%. Если Chery, то Апельсин на Хасана Туфана 3.